Көңілінде юмор хисі болған кіші қарвағат шулай үйрей. Хамаңа яшырға да жеңіл. Тамашашыларны гадәттә сәхнәдән торып күзәтәсезме? Көлү буенча аерылалармы алар? 2 сәгать буе менә программа биткәнче тамашачыларны 2 камера төшереп торды. Бүгенге көндә юмор язучылар бик сирәк дип әйтергә кирәк. Элегрәк инде менә бу юнәлештә каләм тибрәтүчеләр бар иде. Хәзер инде алар булса да бармак белән генә санарлык. Менә сезнең театрыгызга килгәндә юмор ничек туа? Хәзер яңалык шул хәтле күп. Берсен язасың гына, ул яңалык үтеп китә, икенчесе кирәк. Менә шуның белән программага кергән әйбер искереп бетә озакка кадәр. Юмор үрнәге дип әйтим, ул бит инде Хуҗа Насретдин булган. Аның һәрбер мәзәге үзе бер дәрес кебек. Менә бүгенге көндә юморны тәрбия чыганагы дип әйтеп буламы? Рөстәм Рахманкул хәзер 30 ничә ел бер трико киеп чыга. Аны бүтән кеше танып бетерде инде. Яраттылар аны, чөнки беренчедән ул сыйфат билгесе дә ничә ел хәзер кия буланы. Та бер проблема яшьләр татарчаңламый. Biz менә чит районнарга барабыз. Яшьләр кимеде анда. Киләчәктә социаль челтәрләр сәхнәдәге юморны кысыркыламас микән? Татарда хатын-кыз юморы юк. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Элек-электән татар халкы җыр күңелле, юморга бай булган. Юморны сәнгать дәрәҗәсенә җиткерүчеләр булып, барыбыз да яраткан Мунча ташы эстрада театры санала. Бүген бездә кунакта театрның җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Гамил Әсхадулла. Хәерле көн, исәнмесез Гамил абый, хуш килдегез. Исәнмез, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмез Гөлүсә. Менә беренче мәртәбә Татарстан 24-тә мин. Бик көтеп алдык сезне, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безгә шалтырата аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә рәхим итеп шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Гамил абый, безнең сезнең хакта сюжетыбыз да бар. Бергәләп карап үтик әле. Әйдәгез, карап үтик әлегез. Студиябезнең бүгенге кунагы Гамил Әсхадулла Татарстанның халык артисты һәм ат казанган мәдәният хезмәткәре. Аның исемен ишетүгә һәркемнең дә күз алдына Мунча ташы татар эстрадасы театры килә. Гамил әфәнде әлеге театрны башлап җибәрүчеләрнең берсе. 400 елдан артык аның үсеше өчен көч куйган юмор остасы. Бүгенгесе көндә Мунча ташының сәнгать җитәкчесе дә. Нәкъ менә Гамил Әсхадулла тырышлыгы белән Түбән Кама шәһәр хакимияте театр өчен офис бирә. Җитәкче анда балалар студиясе ачарга ниятли. Административ эшләр белән бер рәттән Гамил әфәнде иҗатка булган игътибарын да киметми. Мәхәббәте дә сүрелми. Аның өчен һәр вакыт юмор беренче урында. Театрда озак еллар Гали Галиевичне башкара. Миниатюраларда гади кешеләрне уйнарга ярата. Без исә үз чиратыбызда аңа гына түгел, бар театрга иҗади уңышлар теләп калабыз. Мин дә әлеге телекләргә ихлас күңелдән кушылам. Халкыбызны сөендереп, әле бик күп еллар буе иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Амин, шулай булсын. Барыбызга да. Амин. Гамил абый, менә Достоевскийның бик кызыклы сүзләре бар. Бәлки инде ишеткәнегез дә бардыр. Ихлас итеп, матур итеп көлә белгән кеше, ул үзе дә яхшы кеше дип әйтә. Менә бу сүзләр белән килешәсезме? Килешәм. Чөнки күңелендә юмор хисе булган кеше һәрвакыт шулай йөри. Һәм аңа яшәргә дә җиңел. Ул ниндидер трансларга китеп, ничек төрле тормышны җиңелрәк кабул итә, дип уйлыйм мин үзем. Менә тамашачыларны гадәттә сәхнәдән торып күзәтәсезме? Көлү буенча аерылалармы алар? Мин махсус тикшерү алып бардым. Элегрәк инде бер 20 ел микән, 20 еллар точно бар инде. Шунда 2 сәгать буе менә программа биткәнче тамашачыларны 2 камера төшереп торды. Ул соңыннан карадык без аны, нинди төрле көлүләр була. Менә булар карап торган көлүләр бар. Аннан соң иң күбе инде менә күршегә төртү. Карар бала. Ну, төрлесе бар. Ну, бер 25 төрлене таптык инде без. Карап отырып, шуны ничек көләк.
Кеше төрлечә керә. Аннан соң бит әле менә көлке тамашасына килеп утырган икән тамашачы, димәк инде аңа барыбер юмор якын дигән сүз, шулай бит? Бик дөрес. Менә кайчакта безне теге чакыралар инде. Бик кызык бит нәһәр сәләнкаларга. Афишада булмыйсың, нәрсә чыгып, шулык әйберне уйлыйсың. Тамашачы икенче. Ну көләләр алар. Әзерләнеп килмәгән алар, җыр тыңларга килгәннәр. Менә шаклар булгалады. Булай инде халык ярата юморны. Безнең татар халкыны ярата. Бигрәк тә мишәр халкыны ярата. Алар риясыз эштер ачылып китеп көләләр. Менә иң яхшы тамашачылар ул Чаллыда, Башкортстанда, Казанда, Түбән Камада шулайга. Димәк, күзәтүләр алып барасыз. Алып барабыз. Ул күренә 43 ел була бит инде хәзер. Барсын да беләбез. Гамил абый, менә бүгенге көндә юмор язучылар бик сирәк дип әйтергә кирәк. Элегрәк инде менә бу юнәлештә каләм тибрәтүчеләр бар иде. Хәзер инде алар булса да бармак белән генә санарлык. Менә сезнең театрыгызга килгәндә юмор ничек туа? Программа туплау буенда авыр эштер дип уйлыйм. Бик авыр эш ул. Аның иң авыр эше шул. Һәр елны без менә август айында Казанда тотынабыз инде, бер ай ярым, 2 ай интегәбез инде. Каян табарга була ул. Ләкин син үз соңында диләр бит әле, үз соңында кайнау яңа идеялар кирәк. Мин хәзер менә бик шатланам, чөнки соңгы вакытта бу 2 ел эчендә безнең яшьләребез, яшь дисәң инде алар да һәр 40-ка таба бара. Алар уйлап чыгара башладылар, заманчарак итеп, яшьләргә ошый торган итеп. Безнең уйнау арасы кими. Без бабайны уйнарга мөмкин хәзер. Яшь егетне уйнап булмый бит. Шуңа күрә мин менә иштер буын алмашыну бара дип әйтәм инде. Шуңа күрә чыга, әкрен генә чыга. Безнең тагы бер проблема, элек без менә илдә була торган бер яңалык аладык та, шуны ел буена җитәрлек итеп, халыкка аңлатып, күрсәтеп, бу әйбер әйбәтме, бу әйбер начармы, шуннан юмор табып. Хәзер яңалык шул хәтле күп. Берсен язасың гына, ул яңалык үтеп китә, икенчесе кирәк. Менә шуның белән программага кергән әйбер искереп бетә озакка кадәр. Шуңа без инде кайчакта алыштырырга да туры килә. Сезон барышында инде төрле... Чөнки, мәсәлән, пенсия реформасы булды, пенсия реформасы. Башта халык, уйлады инде, булмасмы? Юк, менә яңа елдан соң февраль айларында уже нитте дә ул. Битте дә, халык уже яланды. Без бит барып сатира да күрсәтелә. Менә шундыйрак ситуация. Менә тарихыбызга әйләнеп кайтсак, бөтен төрки халыгы өчен шул ук вакытта инде татар милләте эчендә юмор үрнәге дип әйтим, ул бит инде Хуҗа Насретдин булган. Аның һәрбер мәзәге үзе бер дәрес кебек. Менә бүгенге көндә юморны тәрбия чыганагы дип әйтеп буламы? Ну, тәрбия чыганагы итеп күрсәтү авыр, чөнки ничек дип әйтим инде, кеше көлгәндә риясыз көлә. Күләйм, тулайым алганда име? Мәсәлән, исерекләрне бу нидер бит? Менә хәзер исерекләр күрәсезме? Кимеделәр, авылларда бөтенләй биттеләр. Димәк, кеше аракының кирәклеген, кирәкмәгәнен аңлый башлады үзе дә. Без аны сәхнәдә күрсәттек. Безнең геройлар һәр вакыт истерик икән, ул әйбәт кеше түгел. Ул һәр вакыт көлдерә, ләкин хатыны юк, өе юк, киеме җүнле түгел. Шуңа күрә тәрбия килән дә, ну хәзерге яшьләр матур кинәләр име, нитәләр. Үзләренең юлы бар бит инде. Аларны тәрбияләү юмор белән генә булмый торгандыр. Безнең театр мәсәлән, ул кешене ял иттерә торган әйбер. Теге эштәлек булмаган әйбер түгел, бар анда эштәлек. Ләкин кеше шуннан үзен сөйләп ала, ахыра мине күрсәттеләр бит әле. Менә моны күрсәттеләр. Беләсезме? Гамил абый, менә юмор бит ул кимчелекләрне күрсәтү дигән сүз шулай бит. Менә безнең халкыбыз миниатюраларыгыз аркылы үзен күрәме? Күрә, ул күрмәсә ул көлми дә. Улар кемгәдер шата, я күршесе, я берәр туганына шата. Кара безнең әлбәттә абыйга шаган дип күңеленә көлә ул. Урамда күрә ул кешеләрне. Шуның өчен актер кием белән, кыяфәте белән менә үзе уйнасы геройны күрсәтергә тиеш. Ул каядыр шунда йөрергә тиеш. Каядыр уйлап чыгарылган образ булырга тиеш түгел. Җирдә йөргән нормаль гына бер образны ни икән кеше, или хатын-кыз менә кинәләр. Менә урыс ниләрендә күргәнегез бар бит, комедияларында. Анда бит куйганнар махсус киемнәр шулай, шул вакыт өчен. Шулай бит. Ана хатын-кыз булып киенеп туалетка керәләр җинс киенергә, гайданың әйберләрендә. Бездә шулай заманна туры китереп киендерәбез инде.
kiyim arqылы да күлкі шығарға бола. Шыққаш көріне екен сенің киінгенсің қазіргі заман кішісі. Біздің ана Рүстем Рахманкул қазір 30 неше ел бір трико киіп шығады. Бүтін кіші оны бітірдім де. Яраттылар аны. Чүнки біріншіден ол сифат белгісі де. Неше ел қазір кие оланы. Қазір триконы киесің екен, сен ол жыртылады шыға. Оныға ескірмей шылай деді. Олан жамаштырдың де. Гамила абый, менә шулай да соңгы елларда хәзер инде юмор жанры югалды, аны гайбәт алыштыра дип әйтәләр. Менә бу сүзләрдә хаклык бармы? Жоқ, ғайбәт бит ул бөтенләй икенче әйбер. Ул аны юмор алыштыра алмый. Юморның кыяфәте үзгәрде аның хәзер. Хәзер әкрен генә миниатюралар кыска булырга тиеш. Аңа нәрсә гаепле? Аңа интернет гаепле. TikTok, тегесе бүтән кеше юмор күрсәтә хәзер. Шуңа күрә халык менә әзрәк кимүе сизелде халыкның. Әнигә барып биргә? Telefondan açtan da muncha taşı var. Telefondan açtan da Şamkaya var. Telefondan açta Kamal Teatrı var. Qaraylar. Bütünüsü telefonda. Anasının tabir problemi yaşlar totarşanlamıyor. Biz mesela şit rayonlarga barabız. Yaşlar kimi de onda. Çünkü etiyen sikile, el şurapta aytar. Gamila bey, у нас вот родители вас смотрят. Вот сейчас решал. А что сам ты не приходишь? Да, я плохо понимаю. Білесің бе? Татарша аңламаған, оланы юморны аңламайын. Татарша біз татарша барабыз. Шуңа күрә безнең театр ул әле телне пропагандалау белән дә шөгыльләнә. Менә шулай да киләчәктә социаль челтәрләр сәхнәдәге юморны кысыркыламасмы икән? Бик булырга мөмкин. Бик булырга мөмкин. Шуңа күрә менә соңга калмыйча гына татар юморын саклау өчен кирәк махсус программалар. Телевизордан, интернеттан карый торган, үзебезнең халык диваннан ятып карый торган проектлар да кирәк. Сәхнәгә, залга да жүрсен ул. Кемдер килә алмый, мәсәлән, ширләп монда картая. Аны карас килә, шул безне карас килә аны. Миңа калса кысырыкларга мөмкин. Халык бик талантлы, күрсәтәләр. Үземдә күлеп алам кайчакта образлар табалар име. Танда авызларын зурайталар алар. Хәзер бит блогерлар да бик популяр. Блогерлар да бик популяр. Уйлап кына торалар. Бик уңышлылары бар. Карап торам. Әле сыйфатлы итеп төшерәләр дә. Сыйфатлы итеп төшерәләр дә. Шуңа күрә минем үзем ашый. Аларны карарга вакыт юк беренчедән. Аннан бик аларга да бирелеп китәс килми. Шуңа безгә уйларга туры килә инде хәзер. Ничегрәк күрсәтергә икән? Ничегрәк тамашаны җәлеп итәргә кирәк икән? Үзенә күрә бер ни бирә ул. Ярыш дип әйтим инде. Конкурентлык. Аннан соң табырай бер әйтәс килә. Хәзер менә Пушкин карталары белән эшләр бит инде. Без биреп караган, безгә бирмәделәр. Эшләптер. Ләкин ул сәнгатьне аның сыйфатын киметә. Чөнки Пушкин картасы бар киләләр, аны ныгытып костюмында булай гына тегәргә мөмкин. Миңа калса шулай Пушкин картасы. Ул үзе әйбәт әйбер. Менә теләгән кешегә аны дөрес кулланырга кирәк. Күбесе менә безнең балаларны җанды без алда торабыз. Теге чит ил кинолары вакытында кулланырга кирәк. Вакытында кулланырга кирәк. Гамила абый, менә тагын шуңа игътибар иттем. Безнең милли сәхнәбездә хатын-кыз юмор столлары юк диярлек. Менә сезнең театрыгызга килгәндә андый кытлык күзәтеләме? Кытлык түгел ул. Кытлык дип әйтә алмыйм мин аны. Татарда хатын-кыз юморы юк. Менә әйтеп күрсәтегез, кем менә сәхнәгә чыгып, бер үзе кеше көлдерә ала. Безнең театрда да юк аланда. Без менә миниатюрда катнаша безнең кызларыбыз. Гомергә инде менә без Ульяна Никандровна белән бик оста башкаралар инде без аны. Ульяна Никандр ул бердән бер хатын кызына менә шул оста итеп, ул монолог та сөйләде кирәк булса. Вот. Булай чыгып сөйләүчеләр күренми. Менә Данир театрында бер кыз бар бит инде, беләсездер. Аның менә кыяфәтен китерә, пародияны эшли. Менә шундый кызлар чыккалап тора. Аннан соң мин юморист дигән проектта үзем уйлап чыгарган әйбер инде, без Рөстәм Хәбибуллин белән башлаган идек. Шунда кызлар килә башладылар стендапка. Миңа калса бик кызык маташтыралар. Менә бер Йолдыз дигәне бар яның. Менә мин уйлыйм, юмор югалып бетмәс ул бөтенләй. Бетәргә тиеш түгел ул, чөнки тормышыбыз матур. Менә бу булгаурлар килеп чыкмаса, халыкка тамак тук шулай бит. Күлү кирәк ул бит нидер, рухи язык. Бетмей ул миңа калса.
Иң мөһиме менә шушы кызларыбыз алга таба да бу эшләрен ташламасыннар һәм үсештә булсыннар иде, шулай бит. Үсештә булсыннар. Гамил абый менә шушы көннәрдә Мунча ташы эстрада театры Казаныбыз халкына күтәренке кәеф бүләк итә. Шуннан да халкыбыз сезне яратып, көтеп алды. Менә быелгы программагыз хакында да сөйләшеп үтик әле. Нинди үзенчәлекләре бар? Быелгы программада шул классик стиль дип әйтеп булмый, яңарак әйберләрдә эшләдек, яшьләребез эшләде, бик матур миниатюрлар. Яңа артистыбыз да бар. Бездә хәзер Шамил Галиев дигән артист килде, ул бәлки гәүдәле, зур йөрәкле, талантлы җегет. Аңа эшләнгән миниатюрлар бик күп. Аның кыяфәтенә, гәүдәсенә, миңа калса бик уңышлы чыкты программа. Ну, халык шулай дип әйтә. Аның дәлиле... Халык әйтсә, халык әйтә. Аның дәлиле залларыбыз тулы дип әйтергә мөмкин. Аллаһка шөкер. Менә 19 хәтләле без монда булабыз. Кемнәр карый алмаган, килеп карасыннар. Син дә карамадың мәне Гөлсә? Әлегә юк, килергә теләк бар, Алла бирсә килеп чыгармын. Рәхмәт. Алар уже үзеңнең дә башында Мунча таш турында представление ортачак. Яңа фикерләр туар. Ул интернеттан карап бер бит ул. Менә килеп тамаша залына утырып, анда энергия алышу бара. Кайчакта без күзәтәбез, диме? Ирләр бигрәк тә киләләр дә. Җыклап китәләр. Хатыны көлеп утыра. Шулай киреп рәхмәт әйткәннәре бар. Әйтәм, син җыкладың бит. Алга танышлар инде. Ата мен шуңа рәхәт итеп җыкладым ди. Аннан соң азакны сөйләп бирәл ул сиңа уянган иткәнен. Теге программа шаумадан түгел, авыр әйбәт. Балалар килә безгә, менә бәбиләр. Бер кашан да бәби җылаганы юк. Җыклыйлар күрәсең инде. Рәхәтләнеп шулай бит юмор астында. Гамил абый менә шушы көннәрдә безнең хәбәрчебез дә сездә кунакта булып кайтты, сезнең тамашаларыгызны карады. Әйдәк зәле сәхнә артына күзәтү ясап алыйк әле. Игътибар экранга. Теләсә кем юмористик әсәр яза алмый. Мунча ташы егетләре исә миниатюрларыбыз тормышның үзеннән алынган, булган хәлләр диләр. Театр репертуарына кайсы кабул ителәсен әдәби җыелыш җыеп хәл итәләр. Режиссер, һәрберсе язучы, һәрберсе шагыйрь, анда җыгылыш, анда безнең кухняны карасаң, без репетицияләр ясаганда анда бик кайнашабыз инде, менә мәш киләбез, андый наверное коллектив бардыр бәлки, но менә безнең үзебезнекен шаккатабыз. Ничек шулай елабыз, сагынышабыз тәле бу ел кайчылар. Репетиция ел кай безнең күп сүзендә, күп моны, күп аларны бөтенесен баштан үткәргә кирәк. Бөтенесен салырга, кагазга моны каргына язып килеп чыганнары, матур гына миниатюра. Иде баракай. Субсидия үтре уже барамыйды. Юморны ничек уйлап чыгарабыз? Без инде күбрәк бөтенебездә авылда торабыз. Көтүдә көтәбез. Атта да йөрибез, тиресендә түгәбез. Клубтагы мероприятиеләрдә катнашабыз. Урамнан бара торган әби бабаларның ничек йөришен карап, мал-туарлар көтүдә ничек үзләрен тота, менә шулардан карап, тормышта булган кызыклы вакыйгаларны үзебезгә сеңдерәбез дә. Мунча ташының концертлары башланып алдыннан бергә җыелып, шушы идеяларны бер-беребезгә биреп, кызыклы матур миниатюралар тудырабыз. Гамил абый менә тамашагызның исеменә килгәндә, ул чат сайын чат дип атала. Бу инде әлеге дә баягы социаль челтәрләргә бәйледер дип аңладым. Менә бу исемне үзем уйлап чыгардым. Чөнки бүтән кеше ни белән сөйләшә. Хәтта менә икенче этажга ниткәндә телефоннар менеп җирис килми. Син фәлән нәрсәне аптыңмы аланда? Күп кеше шулай, безнең гаиләдә шундый хәлләр була. Ярак түгел, мәсәлән, 12 сыныптагы башында монда җайлы бит, диме? Килеп бергәнче. Шалтыраттың, шулай. Яздым булды. Бүтән җирдә ул шулай. Бүтән җирдә менә залда утыра икән мең кеше, барсының кесәсендә телефон. Менә бу исем туры килә инде. Гел язышалар, гел. Ну, телефон ул тормышка ни дә китерә, бәла дә китерә. Күп кеше менә шу телефон аркасында толашып нитеп бетә име. Каядыр дөрес информация килмей, кемдер хейтерлар язалар, гаделсез итеп язалар, кемдер кеше тырышадыр, бәлки бер артистмы, тырыша үзе нитә. И шуңа язып чыгалар. Аның махсус аталган хейтерлар бар бит инде хәзер, исемнәрен әйтмәбез инде. Алар үзләренә акча эшлиләр шулай.
кешене сүгү белән акча эшләр. Менә интернетның бер әшәке ягы шул. Аңа беркем бер сүз әйтмәй. Аннан соң менә әле менә бер инцидент булып алды. Безнең тамашаны бер ханым төшереп алган, бүтән җире белән. Куйган YouTube'ка. Менә ул бу җинаять, бу урлау дип атала. Моңа бер 3 миллион акча туры килә. Чыннан да бер дә матур күренеш түгел. Матур күренеш түгел, ул безнең авторский әйберләрне чыгарган. Хокукларыгызны? Хокукларны чыгарган. Менә хәзер мен текшерүгә куштым инде. Кем икәнен. Ул бит җырны әйбәт ул реклама бирә. Син бер караган юморны икенче тапкыр карыйсың килми бит. Мен күрдем мин. Иштәлеген белән. Ярамый ул урлау бит инде. Мен Петросян белән очрашкан идем. Концертында булдым да, соңыннан очраштык инде. Ул бер бәла ди. Бер бәла, мен концертын караганда да әйтте. Ханым, мин сезгә әйттем, төшермәгез дип. Бүтән нәрсәдән көләсең дип. Берәм ул шулай дип. Әйтсәң, кешегә әйтсәң, кызык түгел бит инде менә утырганда залда. Шуңа күрә мин инде тамашачыларга әйтергәм. Теге үзегез өчен генә төшерергә мөмкин. Әнигә күрсәтергәндә теге бөтенләй түгел менә килгәннәр. Дусларга күрсәтергә, социаль челтәрләргә чыгарып, без эшләгән әйберне шунда күрсәтү ул дөрестлек түгел. Ничектер кешенең әзерләп куйган, мәсәлән, инде ашлыгын бер капшын күтәреп чыгып киткән шикелле. Урлауга тең шулай. Ул бит инде, да, ул бит безнең интеллектуаль байлыгыбыз үзебезнең. Җегетләр төн җокламыш язганнар, иткәннәр, Питербел. Булай килгән кеше рәхәтләнеп көлеп кайтып китә безгә. Әле ул интеге бу травларны төшереп, тегендә ни бар ул монда көйли. Кеше ышкындыра ниен моментын. Эстрада бер сүзне оныттыңмы? Аннары әйтәләр, "О, шамады" ди. Гел карап барган. Шуны да исендә калдырмаган диләр. Шулай бит, шуны да исендә калдырмаган диләр. Бакыра. Мин бик риза менә. Халкыбыз белән, үзең тамашачыбыз белән, алар киләләр, риясыз, һәр җылны киләләр. Хәтта бер гаилә Нижний Новгородтан килә, һәр ел. Поезд белән утырып киләләр дә. Аларның телләре икенчерәк. Анда бактың, нидер шундый сүзләр бар инде. Килеп һәр җылны менә соңгы 2 елда күренмәделәр, бу пандемия белән микән. Ярактан да киләләр, Удмуртияләрдән, ниләрдән киләләр. Шуңа күрә. Рәхмәт тамашачым сиңа. Син безне яшәтәсең. Һәр елны Казанда эшләп бәйрәм ясыйбыз. Казанда гына түгел. Бүтән шәһәрләрдә, Россия буенча да йөрибез. Көлеп, елмаеп яшик. Шулай бит, Рамил абый. Кайгыр, ул бит үзенә күрә динебездә шулай язылган. Адәм баласына 2 азык кирәк. Берсе материал азык, ашау ичү, икенче рухи азык. Дуабыз үзебезнең динебез, һәм инде менә сәнгатебез. Аны кайчакта теге әйтәләр, вот татарга гармон кирәк түгел, кирәк җәмәгать, кирәк булмас. Барысы да үз урынында шулай бит. Ул бит каян уйлап чыгарган әйбер түгел. Ул бит әшәкелеккә өйрәтми сәнгать. Сезнең менә тапшыру да арту бит, әйме? Мәдәни агарту. Бик рәхмәт шундый тапшыру менә Татарстан 24-тә мин сезнең бер тапшыруны карадым да әйтәм. Менә бит, үзебезнең милләт яши бит әле. Без дә сезне көтеп алдык, Рамил абый. Менә ни кызганыч тапшырубызның вакыты чыгып бара. Без инде сезгә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Юмор чишмәгез ташып торсын, мунча ташына зурдан-зур уңышлар телибез һәм иң мөһиме ташларыгыз кызып торсын. Безнең бер шундый саулашы бар. Безнең тамашаларда күрешик, рәхәтләнеп көлешик. Саубуллашабыз, бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзеңә дә Гөлсә чакырган өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Елмаю ялкын кебек, елмаю иртәнге таң кебек. Тормышыбыз бары тик рәхәт, ихлас елмаюлардан торсын. Сезнең белән Гөлсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.